Білім күні оңайынан тантаналы шараларға Müslim лицейі старт берді. Беріде бәйрәм 9-ші ортада башланды. Лицейға 1-ші классқа 76 бала келі. Мәктәптә барлығы 558 оқушы білім ала. Район башлығы Татарстан Республикасы хөкүмәте вәкиле балаларға тәбрикләүләрен җиткерде. İhlas көңелдән сезне шушы зур тантана 1 сентябрь білім көне белән тәбриклисем килә. Барыгызга да инде хәерле еллар телисем килә. Мәктәпләрне sağınıp kilip җиткәнсездер, сагындырызмы? Бәрәкәчләр сагына инде, 6-7 сагынмагандыр инде. Но беренчеселәр сагына инде. Менә бүген сезне җитәкләгән укучыларга һәр вакытта рәхмәтле булабыз, чөнки алар тормышта сезгә кайда һәм кайсы юнәлештә барырга икән күрсәтүчеләр. Шуңа күрә инде укучылардан һәр вакытта бергә булыгыз. Бу вакытта инде шул белем дөньясын, дөнья белемен сезгә белергә әлбәттә бер этәргеч булыр. Укучылар элеккеге директорлары бүген инде Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллинаның да котлауларын кабул иттеләр. Тылсым вокаль ансамбле чыгышыннан соң кыңгырау сәламләде. Аңа яры 5ле һәм 2ле билгеләре чыкты. 1-нче сыйныфларга яхшы билгеләргә генә укырга сүз бирде. Безнең лицейның 1-нче сыйныфына быел 23 бала керә. Әлбәттә инде булар төрле садиклардан җыелганнар, шуңа күрә аларга дуслык оештыру минем өчен бик авыр булмас дип уйлыйм. Шулай ук балаларның белем дәрәҗәләре дә төрле. Алар тигез яшьләр дип уйлыйм. Шулай ук үземә, әтиәннәргә әлбәттә сабырлык, түземлек, балаларга инде тырышып укуларын телим. Бик нык дулкынланам. Оныкны, 1-нче оныгымны бүген мәктәпкә озатам. Менә балаларны озаткандагы кебек дулкынланам. Инде бүтән кешеләрне дә, бүтән укучыларны да котлыйм, шушы укытучыларны бигрәк тә котлыйм. Белем бәйрәме белән матур итеп тырышып укысыннар. 1 сентябрь benim için her vakti da zor beyram. Endi менә 33 ел шушы 1 сентябрьне Müslim лицейында башлыйбыз. Уңышлы еллар булсын бүтән коллегаларыма, хезмәттәшләремә, балаларга сәламәтлек телим, уңышлар телим. Габдулла Тукай исемендәге Müslim урта мәктәбендә быел 502 укучы белем алачак. Шуларның 52се 1-нче сыйныф укучылары. Балалар татар телле һәм Тукайлы мәктәптә укулары белән горурлануларын белдерде. Мин мәктәптә физкультурага яратам барга, технологиядә кызык һәм дуслар белән һәр көн күрешәм. Укучылардан кемне сагындым? Больше всего сагындым мин Сәрия Максутова. Мәктәпне без сагындык, мәктәптә рәхәт, мәктәптә бүтән классташларны сагындык. Безгә мәктәптә рәхәт, классташлар белән сөйләргә. Укучыларны һәм кунакларны күбәлек белән балкырты сәламләде. Районыбызның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллин балаларны тырышып укырга, гыйлем алырга чакырды. Müslim гимназиясында быел 320 укучы белем алачак. 1-нче класска килүчеләр 59 бала. Нәни генә булсалар да баштангы сыйныфлар телгә оста булып чыкты. Арадан берсе укытучылар сөйләүләре һәм даими тикшерүләре белән картайта дип башкаларны да укымаска кытыртырга өлгерде. Сагынып беттек дип сөйләнеп йөрисем. Чөнки быел яңа уку елында мәктәптә булмаячак. Сезгә башка китапташтарлар да кирәкмәячәк. Укытучылар да директор абый белән сезне башка борчымаячак. Курагыз әле миңа. Мондый идеме мин булдыр. Үз төбемдә менә бу җыерчыгым юк идем. Акча саны белсәк, ишекләп булса да укысак, безгә тагын ни кирәк? 1-нче һәм 11-нче сыйныфларны тантаналы төстә сәламләгәннән соң кунакларга сүз бирелде. Бәйрәмнән соң һәр сыйныфта 1-нче дәресләр узды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Müslim телевидениесе.